По весне в татарских деревнях приводят в порядок подворья, моют дома изнутри, сушат на солнце постельные принадлежности и перемывают посуду. Эта традиция пришла к нам от предков. Так готовились к большому празднику. Ведь весна – начало Нового года и новой жизни. Частью этого процесса является и самовар агарту – традиция, которая уже постепенно переходит в обряд. Как правило, этим делом занимались дети и воспринимали свой труд как ступень во взрослую трудовую жизнь. Береке вакытта әниләрендә кырга эшкә киттеләр, олар бер көндә эштән калмадылар. Без әниләр кайтышка самавырларны аптышып, кымгамы, самавыр манда табамы. Элек су юк бит инде өйдә. Бөтенесен суына аптышып юадыр. Иң беренче безгә әниләр әйтеп җибәрәләр. Самавырның борынын саклагыз, югалтмагыз. Төшүгә, шунда агартырга килүгә, самавырның борынын әйбәтләп кенә кырыйга алып куядыр, югалмасын өчен дип. Һәрбер ураза бәйрәме, Курбан бәйрәмнәрендә бигрәктә бәйрәмгә әзерләнәбез инде. Һәр йорттан самавырны алып чыгалар. Шул кызлар. Ярышабыз, кимнеке алданрак бетә. Әле алданрак бетүгенә түгел, туннан карап та чыгабыз, кимнеке чиста, шаяртучы юкмы? Шулай итеп, тату булып яшәдек, урамыбызда кызлар тату булып үстек. Чистить у водоема самовар или другую посуду, конечно же, интереснее и веселее всем вместе. Так и время за работой летит незаметно. Мин кадакка кызык кылсауны кылмыйм. Шунда шишмәгә без бала вакытта төшәдек, менә моны күп вакытта. Ул җиз самавыр бәк тиз караладыр я. Аныгы да артып торасы. Менә шул. Сөйләшеп аптышадыр, син нәрсә аптышасың? Мин самавыр аптышам. Сары самавыр булса, кызыл кирбеш буладыр. Шул кызыл кирбешне икесен бергә куеп, уадыр башта. Аннан ком ясыйдыр. Ком ясыйдыр булай иттереп. Кома белә шушылай иттереп бармак бите белә ышкып юадыр. Ул сап-сары бик матур буладыр инде. Ак самавырны инде анысын икенче төрле юасы, эче катыклар белә. Безгә ул ак самавыр соңгы эләкте. Ул ак самавыр бай кешеләрдә генә, безнең шикелле нидә юк. Кызлар